Транспорт министрлыгы, инвестиция агентлыгы, сәламәтлек саклау министрлыгы һәм башка берничә тагын шундый даирәләрне санап китә алам. Аларның бүгенге көндә телгә мөнәсәбәте бик сүрән. Марат Әхмәтов монда дәүләт органнарының туган телгә гомуми мөнәсәбәтен күздә тота. Эшне ул үзләреннән, ягъни җитәкчеләрдән башларга чакыра. Президент белән сөйләшү булуга карамастан, атналык шул ук киңәшмәләрдә бик күп министрлар, татар телле министрлар да татар телендә чыгыш ясамыйлар. Инде шундый күрсәтмә булуга карамастан, шәхси үрнәк бик кирәк. Бигрәк тә җитәкчелекнең шәхси үрнәге. Комиссия рәисе атаган җитәкчеләрнең татар телендә чыгыш ясаганнарын күргән кеше бармы? Переговоры по открытию прямого сообщения между Казанью и Мюнхеном. Частных инвестиций поступило 114 миллиардов. Модульные, так называемые передвижные поликлиники. Күрәсең, туган телгә мөнәсәбәт анда сөйләшү-сөйләшмәүдә генә түгел, министрлыкларның сайтларын алып карасак та монда татар битләренең соңрак тутырылуы ачыклана. Димәк, мөнәсәбәт тә икенче сортка булган кебек. Әйдәгез карыйк. Спорт министрлыгы сайты җомга көнне стендка ату буенча кубок финалы турында мәгълүмат элгәннәр. Татар телендәгесен тапмадык. Соңгы татарча яңалык 6 октябрьгә карый иде. Министр эшчәнлегенең атналык планы да күренми, русчасы язылганы урынында. Яшьләр эшләре министрлыгында да охшаш хәл. Җомга 9 көнне соңгы татарча яңалык 6 октябрьдән рус телендәгесе көнендә чыгып бара. Инвестиция үсеш агентлыгында татарча мәгълүмат нәкъ бер көнгә соңарып бара. Ә менә транспорт һәм юл хуҗалыгы, шулай ук сәламәтлек саклау министрлыгы сайтларында ике телгә дә игътибар тигез дәрәҗәдә булып чыкты. Алар бер үк көнне яңартыла. Министрлыклар муниципаль районнарның сайтларына, социаль челтәрләрдәге аккаунтларына анализ ясадык. Аларга үзебезнең тәкъдимнәрне җиткердек. Кайбер министрлыкларның татар теленә дәүләт теле буларак мөнәсәбәте бик салкын. Соңгы ике атнада татар теленә мөнәсәбәтнең үзгәрә башлавы да сизелә. Президентның туган телләр елын игълан итүе тәэсир ясадымы, башка сәбәп бармы? Министрлыклар безгә, журналистларга татар телендә мәгълүмат җиткерергә җаваплырак карый башлады. Һәм бу мөнәсәбәтнең башына без сәламәтлек саклау министрлыгын куяр идек. Моңарчы татарча чыгыш ясаучысы булмаган министрлыкның инде нәкъ бер атна рус фамилияле урынбасары бик матур итеп татар телендә сөйләшә башлады. Ничек татарча муниципальное образование булды? Берәмлекләр. Владимир Жаворонков хәзер атнага 3 тапкыр пандемия хәлләрен журналистларга җиткереп бара һәм иркен рәвештә татарча аралаша. Респиратур вирус авырулар Татарстанда күбәя. Марат Әхмәтов үз чыгышында телгә алган яшьләр эшләре министрлыгыннан Дамир Фаттахов та телне үзләштерә башлады. Балалар җәйге лагерьлары соңрак эшли башлады. Татар булып та татарча сөйләшмәгән министрларга үрнәк итеп федераль салым хезмәтенең Татарстандагы идарәсе җитәкчесе Марат Сафиуллинны да китереп булыр иде. Президент катнашындагы киңәшмәләрнең берсендә ул күпчелекне гаҗәпләндереп татарчага күчте. Татарстан салымның җыю буенча Идел буе федераль округында лидер булып кала. Айдыр федераль салым хезмәте рейтингында иң нәтиҗәле региональ салым органы булып санала. Татар мөхитен булдыру тәҗрибәсен өйрәнү өчен бу атнада 20 районның башкарма комитеты мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләрен Актанышка җибәрделәр. Монда уңга карасаң да, сулга борылсаң да милли мөхит хөкем сөрә. Моңа хәбәрчебез Илшат Аюпов шәхсән инанды. Актанышта күп кенә оешма предприятиеләрнең элмә такталарында саф татарча язылган. Менә мондай икмәк кибетләре турында инде әйтеп тә торасы юк. Хәерле көннәр, ипиләрегез яңа пешкәнме? Алар янында башка районнардан килгән делегацияләрнең сөйләм теле шактый аерыла. Что нужно будет рассказать? Юк, нам татарча нужно. Нет, вот только на татарском. Я такого не хотела. Телгә хезмәт итүне дәүләт заказын үтәү дип кенә кабул итәргә ярамый, аны көчләп тагуда мөмкин хәл түгел диләр комиссиядә. Мондый теләк барлыкка килсен өчен бала чактан милли тәрбия кирәк. Балалар ана телендә җырлар җырлап ишетеп үсәргә тиеш. Без хәзер төрле платформада эшләргә әзер. ТНВның менә Instagram каналында 127 мең подписчик, радиода 111 мең, һаман сәбәре YouTube'та 65 мең. Бөтен платформада кирәк, төп мәсьәлә барыбыз өчен дә контент кирәк. Милли тәрбиянең бер үрнәге бу. Быел авторлар арасында балалар җырларына конкурсны Шаян ТВ үткәрде. Аларның редакциясендә Актаныштан ким түгел. Белмәгән нәрсәләргә өйрәнәбез. Комиссия әгъзалары моңа үзләре инанды. Эш барышыннан тыш булган проблемалар белән дә танышалар. Әйтик, Татарстанда балалар өчен татар телендә анимация җитми. Шаян ТВ каналы үз тәкъдимнәрен кертте. Сайтларында татар әлифбасын өйрәнү буенча эш башланды. Тиздән дәресләр дә булачак. Башка халәт, башка тормыш халәте, башка күңел халәте. Шуңа күрә бик сокланып карап йөрдем. Бәлки киләчәктә язмышларын дөрес сайлап та милләтебезгә бигрәк тә тагы күп еллар игелекле хезмәт итәрләр дип менә шундый күңелдә ышаныч белән калам. Мондагы татар мөхитен республиканың татарлар күпләп яшәгән һәр районында булдыру әлегә хыял кебек, тик һәрберебез телне үстерү, аны киләчәк буынга җиткерү өстендә нәрсә дә булса эшләсә, файдасы тими калмас диделәр комиссия утырышында. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы.